2 ай әзрәк игътибарлырак булырга кирәк. 37 ел якынлашып килә. Башладылар безнең белән, кем белән бетерерләр. Аллаһ Тәгалә белүче. Реакция бик кичерәя. Империя бетүгә таба бара. Үзенең беткәнгә күрә хәле күп кысрак авыллар бара, бер гаепсез кешеләрне кулга алулар бара. Махсус оешмалар кушуы буенча прокурор безгә Татарстанның югары судына судка бирде. Татар иҗтимагый үзәген экстремистик дип танып, аны ябарга дип. Мин сорыйлар, ябарга мөмкиннәрме дим. Әйтәм, ябарга тиеш түгелләр закон буенча. Татарстан һәм Россиянең кануннары буенча ябарга тиеш түгелләр. Ләкин монда бит хәзер бөтен дөньяга таралган коррупцияга каршы фондны, коррупция Россиядә булмасын дигән фондны экстремистик таныган вакытта без Татарстан һәм Россиянең конституциясын яклап чыгыш ясаган өчен безне ябуларны бердә аптырарлык түгел. Татар иҗтимагый үзәгенең язмышы барыбер ул аның исеме үзгәрсә дә башка исем белән татар халкы эндәшмичә калмаячак. Барыбер үз фикерен әйтергә теләячәк. Минемчә, татар иҗтимагый үзәген ябу белән генә аны татар халкын бетереп булмый әле. Балаларыбыз иманлы булып, тәвфиклы булып, үзебезнең телебезне, ана телебезне сакласыннар иде. Үзебезнең Татарстанны милләтен яклап көрәшсеннәр иде. Бу баш-баштаклык инде, бу сыңгычыгы. Татар халкының бердән-бер оешмасын ябу дигән сүз. Ул башланды башкортлардан, үткән ел башкортларны экстремист дип тапканнар иде. Аларны безгә Нафиков тарафыннан судка нәрсә бирелгән көнне, аларны шул көнне аларны реестрга керттеләр. Уже экстремистик организация дип. Ул безнең ана телебез өчен көрәште. Алар ул сезне арада язды. Һәм башын калды. Геройларча һәлак булды. Бүгенге вакытта инде бердән-бер оешма калды шушы татар иҗтимагый үзәге. 30 ел аның көрәшеп килә, үзенең милләте саклансын өчен, үзенең теле булсын өчен. Беркемгә дә дошман түгел ул, беркемгә дә зарар китерми, үзенең милләте өчен көрәшеп килә.